хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез? Бүген без Арча районының Кунакчыл Сәрдебаш авылында Маргарита ханым белән татар гөбәдиясен пешергә өйрәнәбез. Әйдә, Татарстан сәхифәсен башлап җибәрәбез. Комыры бик йомшак шундый җәйле. Маргарита Шакирова 18 ел элек шушы авыл егетенә кияүгә чыга. Шуннан бирле гөбәдия гаиләнең яраткан ризыгы. Мондый көннәрне дә гөбәдияның балалар яратып ашый. Вакыт булганда алдан ясап катырып куябыз инде. Камырынмы? Камырын түгел, гөбәдияның үзе. Пешкән килешме? Юк, камырын белән гөбәдия ясап, пешмәгән килеш туңдыргычта катырабыз да, соңыннан алып пешерәбез. Авылда 83 хуҗалык, 300дән артык кеше яши. Сәрдебаш күп милләтле булып санала. Руслар, татарлар, шул исәптән керәшеннәр яши. Күршеләре марилар. 10 чакрымнан Мария Республикасы башлана. Мин керәшен кызы, татар егетенә кияүгә чыктым. Хәзер үземне татар хатыны дип саныйм. Андый аеру юктыр сезнең авылда, әйме, керәшен татар? Һәрбер йолаларны үтәп барырга тырышабыз. Татар бәйрәмнәре булганда татар бәйрәмнәрен, керәшен бәйрәмнәре булганда керәшен бәйрәмнәрен. Урман булганнан да, бүтән җирдә урман мин килгәндә дә монда. Авыл тарихын 91 яшьлек Әминә Самигуллинадан да яхшырак белүче юктыр. 70 ел элек ул монда балалар укытырга дип Ташкичу авылыннан килә. Сәрдәбаш тарихы 17 гасырга барып тоташа. Элек авыл урынында урман иде ди Әминә апа. Ул сөйләгәнчә, иң беренче итеп монда Зиннур исемле татар кешесе килеп урнашкан. Шуннан соң ул урманны кисә башлаганнар, шәшүлек җирләр әзерләгәннәр, иген шәшә башлаганнар, Зиннурда төшкән. Башка кешеләрдә як-якта марилар, сәрдәләр якын. Сәрдә генә булмасын, башын куйгалы дип халык куйган. Сәрдә баш. Авылның исеме шулай барлыкка килгәндә, тагын бер шану буенча Зиннурга кадәр монда марилар күченгән дип тәсилиләр. Авылның килеп чыгышы турында риваятлар төрле, әмма шунысы аерым ачык. Гомер-гомергә Сәрдебашта хезмәт сөючән һәм тырыш халык яшәгән. Килеп төпләнүгә үк су тегермәне, кибет төзиләр. Умартачылык белән шөгыльләнәләр, алмагачлар утырталар, чыпта, чабата үрәләр. Бүген дә Сәрдебашта халык һөнәрчелеге көчле. Бер наличникка 3 көн кирәк инде менә. Таныш булыгыз, Илшат Семенов алтын куллы Сәрдебаш егете. Тимергә милли бизәк төшереп, тәрәзә йөзлекләре, ишек, капкалар ясый. Авылда һәр йорт диярлек аның кул җылысын саклый. Кул тимәгән дигәндән бер 2 шуй вардыр. Минем кул тимәгән, миңа кадәр ясаган кешеләрнеке калдылар инде. Аннан соң хәзер миңа заказ бирәләр. Күрше авыллар заказ бирәләр, аларга эшлим. Үзегезне балаларны өйрәтәсезме һөнәрегезгә? Мин балаларны өйрәтергә пока өйрәнмәгән әле. Бу авылда капкаларга игътибарның шундый зур булуы очраклы түгел, чөнки Пасхага 3 көн кала Сәрдебашта гомумән капкасыз калырга мөмкин, чөнки борынгыдан бу авылда шундый гадәт яши. Егетләр төнлә белән кыз яшәгән йортның капкасын күтәреп китеп, башка җиргә илтеп куйганнар. Шул рәвешле авылда кемнең кем белән ярашканын белгәннәр. Әле дә алып китәләр әле, яшереп куялар. Ачуланмыйлармы соң алып киткәч? Юк, ачуланмыйлар. Үзләп алып кайтып куялар. Үзләп. Хуҗалары. Аннары өйләнешәләрме соң парлар? Өйләнмәгәннәр дә бар инде аның үзе. Йолаларны саклау Сәрдебашлыларның канына сеңгән күрәсең. Менә монда яшәүче Илгиз Самигуллин да иң борынгы уен коралларының берсе гөсләне үз куллары белән ясаган. Менә шундый традицияне саклап калырга дип, кунаклар килгәч уйный белгәннәр. Шушында уйнап карыйлар инде. Тагын бер корреспондент килә дип әйткән идегез түгелме? Шул менә Салаватка шалтыратам. Әйттем инде мин аңа Сәрдебашта төшерәбез бүген дип. Салават кайда син? Ничегенде кая? Маргарита да кунакта. Без гөбәдия пешергән арада Салават баллы бәлеш ясарга өйрәнә Уваевлар гаиләсендә. Сәрдебашта бәлеш итле түгел, җимеш белән баллы ризык һәр табынның түрендә. Шуңа мичкә тыгар алдыннан аны матур иттереп бизиләр. Иптәше эшмәкәр, үзе социаль хезмәткәр, Уваевлар гаиләсе Сәрдебашта һәр кем үзенә шөгыль таба ала ди. Хуҗалык бар, мәктәп эшли, юллары тәртиптә, иң мөһиме дус, тату яшәргә. Клубларга чыгабыз инде төрлечә, минем эшем дә инде биләргә йөреп эшли торган. Ул буенча бер-беребезне яратышабыз, бер-беребезгә сөешеп, бер-беребез белән матур итеп сөешәбез инде. Гимна милли биюләр һәм төрле халыкларның җырлары. Инде 6 ел Сәрдебашта туым җындызы ансамбле эшли. Бәйрәмнәрдә бу мәдәният йортында керәшен татарларында рус мариларны да күрергә була. Бал кошларга йөрибез.
Фестивальләргә йөрибез, чакырсалар барабыз. Гади көннәрдә дә инде бер-беребез әйбер пешерәбез икән, беребезне чакырабыз. Ул әйбер пешерә икән. Ул чакыра, Күршесен чакыра, туганын чакыра, теге өчтагы берсен чакыра. Бөтен кеше килә инде. Теге безнең каршы килеп тормый, җаен таба. Килергә тырышалар, булышырга тырышалар. Ул яктан башка авылда да әйтәләр инде, сез бердәмлек ягыннан көчле дип. Суларымы түгел ялкыным түгел дә йөрәгемне. Сез һәр вакытта да чишмәгә шулай күңелле барасызмы? Әйе, кашману көнендә иртә таңнан авылыбызның яше, карты чишмәгә суга төшә. Сәрдәбаш халкының илһам чишмәсе нәкъ тау астында Киремәт дип атала. Табыну урынын Киремәт дип атаганнар. Элек Киремәт чишмәсе бик мул сулы булган, ургылып, шаулап аккан. Аның аккан тавышы 2 чакрым ераклыктагы авылга кадәр ишетелеп торган дип сөйлиләр инде. Саф чишмәсе, тәмле ризыклары, алар без Казанга кайтып җиткәнче пешеп тә өлгергән. Авыл халкы белән җыелып чәй иштек диләр. Без моңа шикләнмәдек тә. Башка җиргә күченеп китәр идегезме дип сорасаң, Сәрдәбашлар һичшиксез юк диячәк, чөнки Бу йорт эчендә минем нигезем, бу безнең нигез. Чөнки монда табигать матур, җиребез, урманыбыз матур. Чөнки монда туганнар, дуслар күп. Чөнки без бердәмлек белән көчлебез. Арча районыннан Айгөл Бәдретдинов, Алмас Ятдинов, Яңа Гасыр каналы.